Hürmetli rayondaşlar, kadirli ilişkiler hem rayonumuz konaklары. Бәхет шатлыклары, борчу мәшәкатьләре, хезмәт уңышлары, искә ала торган вакыйгалары, күңел дәртен биреп башкарган эшләре белән тагын бер ел тарих булып калачак. Күңелләрдә әле узып баручы елның якты хатирәләре, онытылмас җылы истәлекләре, табышлар, югалтулар да бар. 2020 елда районыбыз бик күп үзгәрешләр кичерде. Тырыш хезмәт нәтиҗәсендә Илеш районы республикада хаклы рәвештә алдынгылар урынында булды. Үз территориябызда башкарылган эшләрне без үз чиратыбызда зәңгәр экраннар аша халыкка җиткердек. Үзебезгә генә хас булган эш алымнарыбыз бар. Агымдагы елда Илеш радиосы үз эшен башлап җибәрде. Яңа елга аяк баскан бу сәгатьләрдә киләсе елга, туасы көнгә өмет теләкләр, ышаныч уята. Hürmetli rayondaşlar, sizning barыгызны да ихлас күңелдән якынлашып килүче 2021 ел белән тәбрик итәбез. Бу ел барыбызга да иминлек, саулык, сәламәтлек, куанычлар, бәрәкәт алып килсен. Гаиләләребез тигез булып, сабыйларыбыз дөньяга үз бәхетләре белән тусын. Яңа ел, яңа кавышулар, тән сихәтлеге, күңел күтәренкелеге, хезмәт дәрте алып килсен. Шатлык куанычлар белән бергә яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм белән сезне яңа ел белән.